Allahu Ekber, Allahu Ekber. Es-salatu hayrun minen nevm. Es-salatu hayrun minen nevm. Бүтін Россия татар дин әһелләре форумы барган көннәрдә Казан Экспо үзәгендә ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулу уңаеннан күргәзмә ачылды. Әлеге тарихи дата киләсе елга билгеләп үтеләчәк. Ә инде шушы күргәзмә нигезендә ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулуга багышланган бәйрәм чараларына старт бирелә. Мин хәзер сезне шушы күргәзмә белән танышырга чакырам. Bugünden Hicri 310 yılının Muharrem ayından başlap tüp dinimiz İslam dini olacak. Medreseler hem meşitler gine tüzüp kalmışı Rabbimizden hayırlı, emin yıllar nasip etimiz sılıydı. Мөхлисә Бобый безнең милләтебезнең горурлыгы булган зур шәхесебез. Ул безнең бердән-бер хатын-кыз казый булып сайланган. Күрәсез, нинди укымышлы, белемле, үзенең сүзендә нык торган, үзенең хезмәтен сөйгән, балалар укыткан, кызлар мәктәбендә шунда балаларга белем биргән кеше. Күрәсез, нинди шәхесебез булган. Безнең милләтебез андый зур шәхесләр белән бик бай. Һәм шундый шәхесләр хатын-кызларыбызда күп безнең. Мин бүгенге чарада, бүгенге дини бәйрәм көнендә билгеле үземнең шушы Мөхлисә Бобый образында булуым белән мин бик бәхетлемен һәм бик шатланамын. Мин бу образны театрда 5 еллап уйнадым сәхнәдә, бик яратып эшләдем, бик шундый эчке кичерешләрен, аның хәсрәтләрен, кайгыларын кичердем сәхнәдә. Ул бик күп авырлыклар күргән, кайгылар күргән хатын-кызыбыз. Шулай булса да, ул бик нык торган үзенең дөрестлегендә, үзенең ныклы фикерендә. Теле барының иле бар. Хатын-кызларыбыз татар жанлы булсалар, милләтебез бер кайчан да югалмас. İnşallah. Bu күргәзмә беренчедән бик оста итеп сайланылган. Әлхәмдүлиллаһ, безнең атаклы шәхесләребезнең иң кирәкле сүзләре язылган. Һәм инде мин менән төшереп барам да шәкертләремә җиткергә тырышачакмын. Чөнки инде мин 20 елдан артык ислам дине кабул ителгән, 1000 ел мәдрәсәсендә укытам, Гадел мәчетендә укытам, Күкмара районы Иркыш авылында җәйге лагерьлар уздырам. Менә хәзер тагын үзебезнең планыбызда бар. Бу сүзләрне аларга җиткергә тырышырга кирәк. Яшьләр, балалар куруланып үссеннәр, үзенең теле белән, үзенең дине белән һәм Аллаһка якынаю теләге уянсын. Һич тә күңелем ачылмаслык эшем кушса, үземне күрә алмыйча рухым төшсә, җафа чиксәм, йөдәп бетсәм, бу башымны куя алмыйча җанга җылы һичбер төшкә, хәсрәт сымра хәсрәт килеп алмаш. Күңелсез уй белән тәмам әйләнсә баш, күзләрендә хәзердә кибеп җитмәгән булса, хәзер генә сыгылып илаган яшь, шул вакытта мин кулыма китап алам. Аның изге сәхифәләрен актарам, рәхәтләнеп китә шунда җаным, тәнем, шуннан гына дәртләремә дәрман табам.